Энергетик мәдәният сарайында бәйрәм чарасы 21 апрельдә җирле үзидарә көне уңаеннан шәһәр һәм районыбызның муниципаль хезмәткәрләре чакырылган. Россия президенты Владимир Путин буйрыгы нигезендә ул 2013 елдан билгеләп үтелә башлады. На самом деле работники местного самоуправления, они находятся на первой линии жизнедеятельности наших людей, которые сегодня обеспечивает суверенитет России, будущее России. Җирле үзидарә халыкка иң якын торучы хезмәт ияләрен берләштерә. Төрле сораулар, проблемалары белән авыл шәһәрләрдә яшәүчеләр беренче чиратта аларга мөрәҗәгать итә. Районыбызның елдан-ел төзекләнә баруы, яңа социаль объектлар калкып чыгуы, юлларның төзекләндерелүе, халык мөрәҗәгатләренең җавапсыз калмавы турында сөйли. Шуңа күрә дә залда бәйрәм кунаклары булып утыручыларның хезмәтләре югары бәяләнә. Җирле үзидарә хезмәткәрләренә намуслы һәм күп еллык хезмәтләре өчен төрле дәрәҗәдәге дәүләт бүләкләре, рәхмәт хатлары, мактау грамоталары тапшырылды. Энергетик мәдәният сарае хезмәткәрләре чыгышлары бәйрәмгә ямь өстәде. Адилә Бурханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.